10 февраль көнне Россия ислам дөньясы Казан форум халыкара икътисади форумын уздыруга багышланган брифинг булды. Брифингта Татарстан Республикасы инвестицион үсеш агентлыгы җитәкчесе Миңнуллина Наталья Илгиз кызы, Татарстан Республикасы рәисе ярдәмчесе Бакиров Газинур Тальгатулы, спорт һәм социаль проектлар дирекциясе генераль директоры Денисов Максим Сергей улы, Татарстан Республикасы мөселманнарының дини нәзарәте мөфтие Камил хәзрәт Семигуллин катнаштылар. Россия Федерациясе президенты Владимир Путин күрсәтмәсе нигезендә Россия ислам дөньясы Казан форум халыкара икътисад форумына федераль статус бирелде. Форум изге Рамазан аеннан соң булачак, якынча 200 чара планлаштырылган. Форумның төп көннәре 18-19 май, 21 май изге Болгар җыены булачак. Как вы знаете, Белгәнебезчә, 90-нчы еллардан башлап Татарстан Республикасы ислам дөньясы белән хезмәттәшлекне актив үстерә. Быел президент Владимир Путинның Малайзиягә тарихи сәфәренә 20 ел тула. Анда Россия күзәтүче сыйфатында ислам хезмәттәшлек оешмасына керәчәк дигән карар игълан ителә. Әлбәттә, бу карар безнең илгә мөселман дөньясы белән мәдәни яктан якынаюга зур этәргеч бирде. Форумда халыкара хезмәттәшлек, медицина, спорт, ислам илләре һәм Россия арасындагы туризм, хәләл индустрия, логистика һәм башка темалар күтәреләчәк. также необходимо Казан форумы бу эшчәнлекнең шундый икътисади платформасы һәм ул уникаль, чөнки башка шундый мәйданчык, форум булмаган һәм юк. Кунакларның форум программасында катнашуы сәүдә, икътисади, инвестицион, фәнни-техник, гуманитар һәм башка өлкәләрдә төрле юнәлешләрдә яхшы гамәли нәтиҗәләргә китерер дип өметләнәбез. Быел төп мәйданчыклар Казан Экспо, Казан Кремле, Теннис академиясе, Корыстын сәүдә үзәге, IT парк, агросәнәгать паркы булачак. Шулай ук брифингта катнашучылар билгеләп үткәнчә, быел Россия ислам дөньясы Казан форум халыкара икътисади форумы күләме һәм сыйфаты ягыннан киңрәк масштабларда узачак. Быел изге Болгар җыенында Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллямның мөкаддәс әманәтләрен алып кайтырга ниятлиләр. Татар шунда ул реликвия булмайды, мукаддас әманәтләр дип әйтәләр, изге әманәтләр. Бер әманәт ул да булса пәйгамбәребезнең сакалы ул Болгарда саклана. Бәлки кемдер белмәй, 15-нче елда ул безнең Болгарга күчте. 1893 елда Султан Абдулхамид Мухаммад Яр Султанов дигән безнең муфтиебезгә аны бүләк итә. Һәм шул вакыттан бирле ул Россиядә Уфада сакланды, хәзерге вакытта ул Болгарда саклана. Башка әманәтләргә килгәндә без аларны җыярбыз. Кайбер әманәтләр Мәдинәдән, Дагыстаннан, Эмираттан, инде җыеп 11 әманәт иншалла китермәкче булабыз бу ел. Хәзерге вакытта Татарстан Республикасының мөфтие сүзләренчә, изге ядкарларны алып кайту һәм саклау мәсьәләләрен оештыру турында фикер алышу бара. Күргәзмә Мәдинәдән, Дагыстаннан, Гарәп әмирлекләреннән һәм шулай ук башка илләрдән алып кайткан экспонатларны үз эченә алачак. Мөфти билгеләп үткәнчә, киләчәктә мондый тәҗрибә изге Болгар җыенында традициягә әверелергә мөмкин.